Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Кузнецк шәһәрендә яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Илдар Иркеновичны чакырып алабыз. Бүген 8 август көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык матур юбилее белән ихластан аны әбиләре Румия һәм Зәйнәп, әнисе Рания, әтисе Иркен, яраткан тормыш иптәше Мәрьям, балалары Аминюшка һәм Амирчик, энесе Ринат һәм Лилия, племянницасы Динюшка котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның бар теләкләренә ихластан Сайман авылыннан Рафик һәм Люба, Евлашевадан апасы Райса гаиләсе белән, Тольятти шәһәреннән барча туганнары да бик теләп кушылалар. Балам диеп, җаным өзгәләнә. Балакайым шиткә киткәндә, тәрәзәдән күзләремне алмыйм, кире кайтыр вакытым җиткәндә. Йөрәк парәм син диеп сулкылды йөрәгемнең бөтен әгъзасы, сәгатьләрем әкрен атлый төсле, син яңадан өйгә кайтканчы. Сау-сәламәт кайтуыңны телим, шат елмаеп туган өеңә, бәхет нуры кунар иде бәлки сине зарыгып көткән йөземә. Шундый юллар белән башлаган әлеге хатны сезне нык сагынып яшәгән әнигез. Беренче татлы балабыз туган мәлне искә алам. Шул чак без Иркен белән иң бәхетле кешеләр булганбыздыр. Безнең җаныбызны тынычландыручы, энесе өчен иң беренче киңәшче һәм сердәшче, яраткан улыбыз бик кечкенәдән үк бик тырыш булып үсте. Олыгаеп үз эшенең олы дәрәҗәле белгеченә әверелде. Аны эшендә хезмәттәшләре дә хөрмәт итәләр, дуслары да чын күңелдән яратып яшиләр. Безнең горурлыгыбыз булган балабыз үзе дә ике татлы баласына чын әти була ала. Ике яраткан алмасын үлеп яратып, алар өчен бар көчен биреп, күпләргә үрнәк булып, сөекле тормыш иптәше Мәрьям белән яшиләр алар. Аралар ераграк булса да, ул безгә көн сайын шалтыратып тора, кирәк икән килеп тә җитә. Аллага шөкер, тәүфыклы, мәрхәмәтле бала тәрбияләгәнебезгә без бик куанабыз. Татлы җимешебез, сиңа 30 яшь тула. Бу бик матур, ир-ат өчен яшеннәрдә яшнәгән гомер мәле. Сиңа ихластан бары исәнлек, саулык, дөньяви бәхет, күңелсезлекләргә юлыкмавыңны телибез. Ниләр генә булмасын бу авыр тормышта, белеп яшә. Синең янәшәңдә гаиләң гел булыр. Без барыбыз да сине бик яратабыз, алтыныбыз. Улым минем, алтыным, син мәхәббәт җимешем. Шундый саф син, әйтерсеңлә шелтерәп аккан инешем. Эшкерсез, йомшак һәм назлы, гөнаһсыз йөрәк парәм. Нәфислегең, чисталыгың йөрәгемә кайнар дәвам. Бәхетле бул, кайгы күрмә, бул син гел дә янәшә. Тормышыңнан тәмнәр табып мәңге-мәңге рәхәт яша. Котлы булсын улым юбилеең, барыбыз да сине котлыйбыз. Бүләк итеп матур бәйрәмеңә иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Илдар Иркенович, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.
Uzakta kaygı